Хәерле кич, эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Фәнис Камал. Яңа атнаны бергә башлыйбыз, чыгарылыш алдыннан ТАССРның 100 еллыгы белән бәйле вакыйгаларны искә төшерик. Тарихтан күренгәнчә, бу көн шактый истәлекле 2005 елның 24 августында Казанда Петербург урамы ачылганда Төньяк башкаланың губернаторы Валентина Матвиенко да катнаша. Бу урамда Санкт-Петербург хөкүмәте акчасына Нива елгасы буендагы шәһәрне хәтерләткән архитектур сүрәт тә ясалган. Шул ук көнне биредә галим, язучы Лев Гумилевка да һәйкәл ачыла. 2007 елның бу көнендә Алабугада Болгар ханы Ибраһим бен Мөхәммәдкә һәйкәл куялары. Бу тантана белән шәһәрнең 1000 еллыгы уңайыннан бәйрәм чаралары да башланып китә. 2012 елның бу көнендә Мәскәүдә Муса Җәлил истәлегенә һәйкәл ачыла. Герой шагыйрьнең сыны аның исемен йөртүче урамда урнашкан. 2015-тә Татарстан хөкүмәте карары белән Зөя утрау шәһәрчегенә дәүләт тарихи архитектура һәм сәнгать музей тыюлыгы статусы да бирелә. Хәзер исә бүгенге көн вакыйгаларына күчәбез. Яңа резидентлар һәм махсус бонда зонасы. Есть все необходимые условия для создания бондовой зоны. Иннополистан нинди резидентлар келді һәм бонда зонасын булдырудан нинди киртәләр бар. Иннополистан Айзат Шаймарданов. Күбрәк сатыла, тизрәк алына. Большие надежды на этот распределительный центр. Яшел Үзән районында ачылган склад урта һәм кече бизнес үсешенә ничек тәэсир итәр? Фәризә Мәҗитова белеште. Түбән Камада яшь гаилә Татарстан президентының яңа программасы буенча фатир алды. До сих пор не верится, что наконец-то у нас есть своя квартира. Аларның шатлыгын Илшат Әюпов уртаклашты. Гриппка каршы вакцинаның беренче партиясе хастаханәләргә таратылды. Обязательно ясарга кирәк. Иң беренче булып кемнәргә прививкалар ясаячаклар? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Татарстанда Россиянең беренче бонд зонасы барлыкка киләчәк. Бонд зона ул читтән килүче товарларына таможня пошлинасы һәм салым түләмичә генә саклау һәм сату урыны. Бу уңайдан илнең иң яшь шәһәре Иннополиста беренче килешү дә имзаланды. Бүген IT шәһәргә Россия почтасы, Россия экспорт үзәге җитәкчеләре җыелып, Татарстанда интернет сатып алуларны арттыру турында сөйләштеләр. Моннан тыш, бүген Иннополиска 10 резидент та кушылды. Татарстанның IT мөмкинлекләре ничек үзгәрә соң? Айзат Шаймарданов дәвам итә. Яңа КамАЗ машинасын Флюс Низамов сынап карый. Нәкъ йөк машиналары почта хезмәтен тагын да яхшыртырга тиеш. Бүген 15-ен Россия почтасына тапшырдылар. Рулевой да әйбәт, җылы кабинасы, бөтен әйберләр бар, кондиционер да бар, приемниклар да бар, бөтен әйберләр бар. Соңгы ярты елда Россия почтасында интернет аша заказлар ясау 10 тапкырга арткан. Бу пандемиягә бәйле. Алга таба бу юнәлеш көчәячәк кенә. Шул уңайдан бүген Россия почтасы Иннополиста 2 килешү төзеде. Башта Татарстан хөкүмәте белән, аннан Иннополис университеты белән. Уртак хезмәттәшлек Татарстанда бонд зонасын булдыруны, электрон коммерцияны җәелдерүне күз алды. Бонд зонасы ул читтән килүче товарларга таможня пошлинасы түләмәскә мөмкинлек бирә. Россиядә әлегә мондый зоналар юк. Аның беренчесе Татарстанда барлыкка килергә тиеш. Республика Шәрык белән Мәгъриб арасында күпер булачак диләр. Есть все необходимые условия для создания бондовой зоны. Высокая степень подготовки логистической инфраструктуры и оптимальное географическое расположение. Кризисная ситуация в экономике показала, что выбранная республикой стратегии по развитию данной сферы оказалась своевременной. За время режима самоизоляции зафиксирован рост количества республиканских продавцов на этих площадках, которых насчитывается более 2000. Количество поставщиков за один год увеличилось в 10 раз. Бонд зонасының операторы булып Россия почтасын билгеләнер дип көтелә. Мы планируем с 1 ноября. Без 1 ноябрьдән булган куәтебезгә эшли башларга әзерләнәбез. Әгәр базарга ихтыяҗ булса, эшләячәкбез. Мин моңа ышанам. Безнең исәпләүләр буенча 30-50% сәүдә алышы әлеге режимда узарга мөмкин. Россия почтасы Иннополиста үз вәкиллеген ачты. Монда логистик үзәкләрдә оператор эшен автоматлаштыручы мобиль платформа ясалачак. Моннан тыш бүген IT шәһәрдә 10 резидент эшли башлый. Атомдата Иннополис ширкәте монда мәгълүматны саклау үзәге төзиячәк. Для нас Иннополис это в целом Татарстан
удачно расположен. Повторюсь. Безнең өчен Иннополис Татарстан уңайлы урында урнашкан. Татарстан Россиядә цифрлы культура буенча алдынгы урында тора. Шуңа монда тукталдык. Яңа резидентлар 550 эш урыны булдырыр дип көтелә. Бүген кушылган резидентларны исәпкә алсак, хәзер Иннополис махсус икътисад зонасында аларның саны 108-га җитте дигән сүз. Әлеге 10 резидент кына да барлыгы 30 миллиард сум инвестиция кертәчәк. Бу IT шәһәр тарихында әлеге иң зур күрсәткеч булып тарихта калачак. Иннополис шәһәреннән Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Хәзер интернет аша сатып алучылар үз заказларын тизрәк алачак, эшмәкәрләр үз товарларын отышлырак шартларда сатуга чыгаралар. Бүген Яшелүзән районында дөньяда билгеле интернет кибетнең зур склады ачылды. Майданы 50 000 квадрат метр, монда 1250 кешене эшләде иткәннәр. Урта һәм кече бизнес вәкилләре өчен аның өстенлекләре турында Фәрүзә Мәҗитова җиткерер. Рөстәм Миңнеханов яңа ачылган складта безнең эшмәкәрләрнең товарлары белән таныша. Хатын-кызлар өчен бу кием салымны Казанда тегәләр. Хәзер артык чыгымнарсыз бөтен дөньяга сата алалар. Это намного упрощает. Складның үзебездә булуы бик уңайлы. Беренчедән товарны икенче шәһәргә җибәрәсе юк, транспорт өчен түләмибез дигән сүз. Димәк, киемнәрнең үз кыйммәте төшә. Үзмәшгуль Лия Базукованың керамик эшләнмәләре яныннан президент та тыныч кына узып китми. Кул эше. Марттан бирле шушы сайт аша сата. Я подала заявку. Мин марттан бирле монда сатам. Монда керү кыен түгел. Хәзер склад үзебездә булгач эшләве җиңеләер дип көтәм. Әлеге проектның Татарстанда тормышка ашыруның максаты да шул. Эшмәкәрләргә ярдәм ди президент. Хәзер 500 Татарстан эшмәкәре теркәлгән. Это новые рабочие места, это большие инвестиции, это площадка для того, чтобы малый, средний бизнес мог через вот эту площадку продвигать свою продукцию. Монда 4000-нән артык эш урыны булырга тиеш. Хәзер 300 кешене эшкә алганнар. Без әле беренче складны гына ачтык. Монда 1250 вакансия, икенчесен ачкач 4100 була. Хәзер Татарстаннан заказ бирүчеләр үз товарларын тизрәк алачак. Беренче партияне бүген тантаналы төстә озаттылар. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстаннан 800 яшь гаилә президентның яңа программасы буенча социаль торак алырга җыена. Инде беренче фатирга ия булучылар да бар. Мәсәлән, Түбән Камада Нуриевлар 4 бүлмәле фатирга күченде. Беренче кертем итеп фатир бәясенең 5%, ягъни 185 000 сум гына түләгәннәр. Бу шул ук социаль ипотека дип әйтергә мөмкин, әмма хәзер аннан бюджет өлкәсендә эшләмәгән яшь гаиләләр дә файдалана ала. Тулырак Илшат Аюпов. Нуриевларның шатлыгы эшләренә сыймый. Үз фатирларының ишеген ачып керүне 10 ел көтә алар. 2 малай үстерәләр. Гаилә башлыгы бүген дә эштә. Фатирны карарга Зөһрә улы белән килгән. Яңа программаны президент Рөстәм Миңнеханов моннан 1 ай элек имзалаган иде. 2 атна эчендә Татарстанда 500 гариза кабул ителә. Нуриевлар документларны иң беренче булып тапшыра. Беренчел кертем бәядән 5%-ны тәшкил иткән. Бүген инде үз фатирларын карап йөриләр. До сих пор не верю. Һаман ышанып бетә алмыйм. Мин шундый шат. Хәзер үз фатирыбыз өчен түлибез. Түбән Каманың яңа микрорайоннарында соңгы елларда дистәләгән йорт, тулы проспектлар үсеп чыкты. Инфраструктурага да зур игътибар бирелә. Мәктәп, балалар бакчасы, спорт мәйданчыклары барысы да янәшәдә. Порядка 50 обращений на сегодняшний день уже есть. Шәһәрдә 50-дән артык гаилә кызыксыну белдерде. 15 инде документлар җыя, тиз арада алар чиратка куелачак. Яңа программа таләпләре буенча хәзер гаиләнең бюджет өлкәсендә эшләүе мәҗбүри түгел. Тик берсенең яше 35-тән артмаган булырга тиеш. Һәм алар яши торган торак мәйданының бер кешегә 18 квадрат метрдан артык булмавы шарт. Сайтыбызда личный страницасы булдырылган һәр гаиләнең шул личный страницасына кереп, үзләренә ошаган, үзләренең возможностьларына туры килгән фатирны сайлап ала алалар үз районнарында. Бүгенге Татарстанда 800 яшь гаилә әлеге программага гариза биргән. Шуларның 10-сы тездән Нуриевлар кебек үк фатирлы булачак. Түбән Камадан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Соңгы 10 елда Татарстанда 239 балалар бакчасы төзелгән, тагын 49-ы быел сафка басачак. Шуларның берсен бүген Яшелүзәндә ачтылар. Яшелүзән судна, корабльләр төзүче шәһәре, шуңа да бакчага Караб дип исем биргәннәр. Ул диңгез стилендә бизәлгән. 220 бала һәм аларның әти-әнисенә хәйр-фатиха бирергә президент Рөстәм Миңнеханов үзе килде. Рәмзилә Гафиятуллина мондагы сабыйларга хәтта кызыгып та кайтты. Мой кораблик приема гостей готов. Төзегәннәр зур карап, утырсын алга карап. Бүген ул олы юлга кузгала. Президент хәйр-фатихасын алып. Балаларыбыз бәхетле булсын. Монда шоугыр килеп торсыннар, без шотланырга насип булсын. Кораблик называется. Он сегодня
Балалар бакчасының атамасына диңгез тематикасын алулары очраклы түгел. Ул Кызыл Металлист микрорайонында урнашкан. Горький исемендәге суднолар төзү заводын элек шулай дип йөрткәннәр. Декорация нәрсә куер өчен менә специаль дизайнерлар эшләде инде дополнительно. Зәңгәрсу артистләрдәге бу корылма ерактан ук үзенә җәлеп итә. Урам үзе дә ярты гасыр гомерен кораблар төзүгә багышлаган Евгений Тиховнин исемендә. Менә бу сабыйлар да үсеп җиткәч, бәлки кораблар төзү белән шөгыльләнерләр. Президент шундый теләк белдерде. Көймә генә түгел, бу бина чын корабль кадәр, аның майданы 3500 квадрат метр һәм анда бөтен нәрсә диңгез тематикасы белән бәйле. Идәннәр җылытылган, видеогүзәтү алып барыла. Каюталар, ягъни бүлмәләр тулысынча җиһазландырылган. У нас имеется также интерактивная доска. Җиһазларны балаларның буена карап көйләргә дә мөмкин. Балалар бакчасындагы урыннарның яртысы 3 яшькә кадәргеләр, яртысы өлкәнрәкләр өчен. Спортивный зал, бик зур, музыкальный зал, психолог бүлмәсе. Экипаж әзер, пассажирлар җыелып беткән диярлек. 220 баланы утырткан көймә белем һәм тәрбия диңгезенә кузгала. Свободные места еще есть, активные. Урыннарның 80% тулды инде. Нәниләр өчен 6 төркем булганлыктан теләүчеләр бик күп. 100 урынга 150 гариза. Яшьләрдә балалар бакчаларына кытлык һаманда зур кала бирә. Гәрчә соңгы 10 елда Татарстанда шундый 239 бина төзелгән. Әниләр һәм бәбиләр рәхмәтле. Яшелүзән районыннан Рәмзилә Гафиятуллина, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Карабы булгач, маягы да кирәк. Яшелүзәндә шул исемдәге спорт комплексын яңартканнар. Капиталь ремонт республика күләм программа буенча ясала. Хәзер бирдә спортның дистәләгән түре белән шөгыльләнергә мөмкин. Ярышлар үткәрергә дә шартлар бар. Халык өчен тренажер, фитнес заллары эшли, җәйге һәм кышкы уен инвентарьларын прокатка алып торып була. Моннан тыш, президент шәһәрдәге Розина мәдәният йорты янындагы паркны да карады. Бирдә балаларга уен мәйданчыгы, спорт зонасы, күп функцияле амфитеатр ясаганнар. Шәһәрдә физик тәрбия белән шөгыльләнергә генә түгел, шәһәрне үстерергә дә энергия җитәрлек. Мәсәлән, Рөстәм Миннеханов реконструкциядән соң Яшелүзән подстанциясендә ачты. Ул әле 1956 елларда ук төзелгән була. Яңартылгач, җисеме дә, исеме дә үзгәрә. Юбилей елы булганлыктан аңа ТАССРның 100 еллыгы атамасын бирергә килештеләр. Коронавируска тестны аэропортта ук тапшыралары. Мондый мөмкинлектән хәзер Татарстанга килүче туристлар һәм ялдан кайтучылар файдалана. Исегезгә төшерәбез, Роспотребнадзор кагыйдәләре буенча республикага килгән һәр кеше 3 көн эчендә коронавируска тест үтәргә тиеш. Әмма эш моның белән генә бетми бит әле. Тест нәтиҗәләрен үз вакытында тиешле органнарга хәбәр итәргә кирәк. Моны ничек башкарырга? Илгиз Шакуров ачыклык кертте. Берничә сәгать элек кенә аларны Төркия кояш иркәләсә, монда табиблар каршы ала. Казан аэропортында коронавируска тест тапшыру тәкъдиме белән күпләр ризалаша. Монда аны узган атнада ясый башладылар. Тизмне, әйбәт, меня бөтенсе ошады. Конечно, удобно, чтобы дома не бегать. Роспотребнадзор кагыйдәләре буенча чит илдән кайтучылар коронавируска тестны 3 көн эчендә тапшырырга тиеш. Казан аэропортында читтән кайтучыларның 60% тестны шунда ук уза. Бу мөмкинлек башкалада гына түгел, Түбән Камадагы Бигеш аэропортында да бар. Читтән кайтучыларга махсус анкета да бирелә. Аны сәфәр алдыннан дәүләт хезмәтләре порталында да тутырырга мөмкин. Тестны аэропортта узудан баш тартып, шәхси клиникларда да үтәргә ярый. Тест нәтиҗәләре билгеле булгач, аларны Россия дәүләт хезмәтләре порталында теркәргә кирәк. Бирдә махсус бүлек барлыкка килгән инде. Сез аны тест дип язып эзләп таба аласыз. Биргә керәбез һәм уң яктагы төймәгә басып, тест нәтиҗәләрен кертәбез. Шушы сайтта кайдан һәм кайчан кайтканыңны да язу шарт. Барлык мәгълүмат Роспотребнадзор контролендә. Тест узмаган һәм аның нәтиҗәләрен порталга кертмәүчеләрнең исемлеге хокук саклау органнарына җибәрелә. Андыйларга 15 мең сумнан алып 40 мең сумга кадәр штраф каралган. Җәй айларында Татарстанга ялдан 9 кеше коронавирус юктырып кайткан. Күбесе Сочи һәм Анападан, шулай ук Крымның Ялта, Симферополь һәм Алушта шәһәрләреннән, Төркиядән бер очрак бар. Если в течение 14 дней. Тест тапшырдым да бетте түгел, чит илдән кайтканнан соң да уяулыкны югалтырга ярамый. 14 көн эчендә хәлегез начарланса, хастаханәгә бармый гына табибны игә чакырырга кирәк. Медицина күзәтүеннән соң алга таба нишләргә икәне билгеле булачак. Россиягә килергә теләгән чит ил гражданнары исә очкышка утырганда коронавируска тест нәтиҗәсен күрсәтергә тиеш. Соңгы 2 атнада Татарстанга читтән кайткан 29 кешедә ковид ачыкланган инде. Илгиз Шакуров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Авырмын дисәң, прививка ясат. Бүген Татарстан сырхауханәләрендә гриппка каршы вакцина кадый башладылар. Әлегә медицина учреждениеләренә аның беренче партиясе генә таратылган. Быел 2 миллионнан артык кешегә прививка ясарга да җыйналар. Бу исемлеккә беренчеләрдән булып кемнәрләгә прививканы кайда һәм ничек ясатырга тулырак Рания Абдрахманова.
Сырхауханәгә килеп керүгә иң беренче эш итеп табиб янына юл тотырга, аның рөхсәтен алганнан соң процедуралар бүлмәсенә Надежда Нестеренко шулай итә дә. Во-первых, делается для пользы же. Бу бит халык файдасы өчен эшләнә. Кеше авырмасын, чирләүчеләрдән башкаларга юкмасын өчен кирәк. Мин ел саен ясатам. Гүзәлия Гарифуллина да аныгы туганнан бирле инде 7 ел гриппка каршы прививка ясатам дим. Файдасын күрәләр. Һәр ел эшләтәбез. Ирем белән икебез эшләтәбез. Семьяда кичкенә балалар бар. Шуның өчен һәр ел эшләтәбез. Быел да ясатабыз. Казанның 7-нче сырхауханәсенә вакциналар бүген генә китерелгән. Әлегә 3000-гә якын доза. Иң беренче хезмәт коллективлары белән эшләргә җыйналар. Лицам по роду своей профессиональной деятельности. Беренче чиратта хезмәте буенча кешеләр белән күпләп аралашучыларга прививка ясыйбыз. Бу хезмәт күрсәтү транспорт, сәүдә, медицина, мәгариф тармагында эшләүчеләр. Шулай ук хроник авырулары булганнарга да вакцина кодатыла. Лица, у которых имеются серьезные хронические заболевания. Прививка ясату озак вакытны алмый. Моның өчен берничә минут вакыт җитә. Әмма шул ук вакытта берничә мөһим шарты бар. Иң беренчедән кешенең температурасы булмаска тиеш, моннан тыш тавык аксымына аллергия бармы икәнне сорашалар һәм иң мөһиме бернинди кискен авырулар да булырга тиеш түгел. Прививка ясату өчен алдан язылырга кирәкми, ул бушлай тәкъдим ителә. Шулай да халыкның вакциналаштыруга карата фикере төрле. Обязательно ясарга кирәк. Бик булыша, авырбыз. Нет, я не собираюсь делать прививки. Жыйнабыз, Без хәзер пенсионерлар, борын тыгылу тигәндә мондай шундыйлар була ул бит эшкәндә бетә. Җиңел генә узып китә. Нет, я никогда не делала и не буду делать. Файдалы күрәбез. Авырмыйсызмы ел дәвамында менә? Юк, яхшы сәмән. Шулай итеп гриппка каршы вакцина ясау кампаниясе бүген старт алды, ул ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. План буенча республиканың 2 миллионнан артык кешесенә прививка кадарга җыйналар. Рания Абдрахманова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Пандемия вакытында кемнәр акча эшләп калган, кемнәрнең эш хакы 1,5 тапкырга артканы бүген Реальное время интернет газетасында укый аласыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. 50 миллион сәгать күктә. Как поездка на обычном комфортном автомобиле. Казан вертолет заводы 80 еллыгын ничек каршылый һәм нинди яңа ашкы җитештерә. Гөлназ Сайфетдинова күрде. Тиздән бәйрәм. Республика көнендә нинди күңел ачу программасы булачак? Иске татар бистәсе Кабан күле ярында Төчән базарына барга җыенабыз. Казанда бәйрәм чарасы булачак урыннарны Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Быел республикада агачлар планлаштырылган 30%-ка күбрәк утыртыла. Бүген бу хакта Урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров җиткерде. Әлеге максатка экология илкүләм проекты нигезендә 143 миллион сум акча бүленә. 2300 гектар майданда хәзер нарат, чыршы, каен һәм юкә агачлары үсәчәк. Соңгы елларда катнаш урманнарга өстенлек бирәләр. Быел питомникларда усакның яңа төрендә үстерә башлаганнар, агачларның үсеп китү китмәвен махсус җайланма ярдәмендә карап торалар икән. Алар җитештергән очкычлар дөньяның 92 илендә күкне иңли. Казан вертолет заводына быел 80 ел. Заводта һава транспортын тагын да камилләштерәләр. Конструкторлар яңа планнар белән уртаклаша. Бу ел ахырына ансатның яңа төре аурусы кулланылышка да тапшырылырга тиеш. Казан вертолет заводы юбилейны ничек каршылый? Һавада тагын нинди хыялларны тормышка ашырга җыйналар тулырак Гөлназ Сайфетдинова. Хуҗалыгы өчен тәгәрмәч арбалар җитештерүдән башланган юл аларны күккә күтәрә. 1935 елда самолетлар өчен чаңгы эшлиләр, 41дә монда Ленинград заводы эвакуацияләнә. Ул чакта 11 мең җиңел төнге бомбардировщик эшләп чыгаралар. Юбилейны завод яңа цехлар белән каршылый. Бу сыйфатта да эш тизлегендә дә чагылыш таба. Алда менә бу детальне эш таба кирәк иде эшләргә. Сверлить итәргә монда, фрезеровать. И токарный. Ахар битесләрне бер станокта эшли. Полностью модернизация ясады. Яңадан кешеләрне укытып, бүген көндә инде тырышып эшлиләр. Минем үземнең цех тәүлек буе эшли 21 сәгать. Эш барышы автоматлаштырылган, хәтта складта детальләр сайлаганда да. Бу тесттә белән операторлар сайлап алганда эзләмиләр кая нинди деталь ятканын. Тесттә күренә, ничәнче ячейкадан нинди деталь күпме количествода алырга кирәген. Завод станоклар детальләр белән генә яшәми. 80 ел дәвамында биредә династияләр белән эшләүчеләр дә шактый. Вертолетный заводта кайнана белән кайната эшли.
Һаваны яратканга дейммисең инде. Казанда эшләнгән вертолетлар гомумән алганда дөнья буйлап 50 миллионнан артык сәгать очкан. Завод үз тарихында 12 меңгә якын очкычны йөзләп илгә җибәрә. Бүген биредә җиңел ансатлар легендар Ми-8 һәм өр-яңа Ми-38 җитештерелә. Һәм менә заводның тагын бер яңалыгы Ансат Аурус. Бу VIP пассажирлар өчен ясалган вертолет. Ел ахырына беренче очкычны кулланышка тапшырырга ниятлиләр. Медицина өчен дигән вертолетны камилләштерәләр. Авыруны хәзер салонга бер генә хезмәткәрдә күчерә ала. Бүген алар ясаган 80 Ансат вертолеты ил төбәкләрендә оча. Биредә вертолетларны җыялар да алар белән идарә итәргә дә өйрәтәләр. Менә бу Ансат тренажеры әле яңа гына алынган. Биредә барысы да нәкъ чын очу вакытында кебек. Летчик хаталарын именно бу тренажерда ясый. А уже настоящий вертолетта, чын вертолетта утырганда, ул хаталар уже үткән була. Һава транспортының мөмкинлеген арттыралар. Йөкне салонга түгел, тышкы якка урнаштыру, зур сулыклар өстеннән оча алу. Машина не останавливается. Машина бер урында гына тормый, даими камилләшә бара. Өстәмә ягулык бага куелачак. Ансатның очу вакытын 500 километрдан 640-ка җиткерергә исәп. Өстенлекле юнәлеш яңа Ми-38-ны чыгару, аны җитештерү буенча 2022 елга кадәр исәпләнгән килешү бар. Киләсе 10 елда якынча 200 шундый очкыч кирәк булачак. Гөлнар Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. ТССРның 100 еллыгы әлеме бүген Тукай районына барып җитте. Аны түбән суык суда каршы алдылар. Бүген биредә районда тиңе булмаган Алга дип аталган спорт комплекста ачылды. Әлемне дәрәҗәле кунаклар, спортчылар сәламлый. Байракка район җирлеге гербы чигелгән таңга да беркетелә. Әлемнең киләсе тукталышы исә Алабуга шәһәре. Татарстанның 100 еллыгын каршы алу флагын каршы алу бу җирлек өчен, район өчен бик зур шатлык. Бигрәк тә минем өчен бик зур шатлык. Чөнки мен менә шушы Суктау җирлегендә 74 елда үз эшемне как яшь специалист башлап җибәргән идем. 30 августта республика көненә зур бәйрәм программасы әзерләнә. Ишегалларыннан алып Казан су яр буе иске татар бистәсендә дә күңел ачарга мөмкин булачак. Александр Сладковский җитәкчелегендәге оркестр һәм Салават Фатхетдинов җыры яңгыраганда 300 залттан торган салют. Казандагы бәйрәм чаралары узачак урыннарда Илдар Софиуллин да булып кайтты. 30 август бәйрәм иртәсе уйнагыз гармоннар дип исемләнгән музыкаль чара белән башланып китә. Галиәскәр Камал театры янындагы мәйданга республиканың төрле шәһәр һәм районнарыннан иң оста баянчы һәм гармончылар киләчәк. Галиәскәр Камал театры янында башланып киткән музыкаль чара иске татар бистәсенең җәяүләр йөри торган Каюм Насри урамында дәвам итә. Монда Казан сөлгесе һәм Печән базар дип исемләнгән зур чара оештырыла. Республика һәм шәһәр көненә әзерлек турында бүген Казан мэриясендә да сөйләштеләр. Национальная библиотека. Республика көнендә күптән көтелгән мәдәният үзәге, милли китапхана ачылачак, 2 футбол кыры һәм башка корылмалар кулланышка тапшырыла. Бәйрәм була демне техник спорт төрләреннән башка. Нәкъ менә республика көнендә Кызыл Кремльдән Ак Кремльгә дип исемләнгән мото йөреш узачак. Ягъни алар Мәскәүдән алып Казанга кадәр килеп җитәргә тиеш. Инде әлеге бәйрәм көнендә тимер атлар гына түгел, гадәти атлар да әлеге зур чарадан читтә калмый. Казан ипподромында менә нәкъ шундый чабышкылар 15 төрле стартта үзләренең җитез булларын күрсәтәчәк. Халык та түземсезлек белән бәйрәм көнен көтә. Мондый зур чаралар күптән булганы юк бит. Иске татар бистәсе Кабан күле ярында Печән базарына барга җыенабыз. Печән базары үткәреләчәк, шуңа күрә без татар бистәсенә килергә уйлыйбыз. Татар эстрадасы җырчыларын тыңларга сусаган тамашачыларны 15 сәгать 30 минутта Казан гаилә үзәге янында көтеп калалар. Күргәнебезчә, сәхнәне инде хәзер үк ясап бетереп төгәлләп киләләр. Игенчеләр сарае каршында Казан көзе дип исемләнгән классик опера фестивале узачак. Һәм быел барыбызга да билгеле булган сәбәпләр аркасында саклану чараларының берсе ул кая гына барсагыз да үзегез белән маска алырга онытмагыз һәм кулларны даими рәвештә махсус сыйыкча белән эшкәртеп торыгыз. Инде бәйрәм салютына килгәндә, ул республика көнендә кичке сәгать 10-га билгеләнгән. Салават Фатхетдиновның «Мин яратам син Татарстан» дигән җыр яңгырашында Казан күген бизиячәк. Илдар Софиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Азнакайда Ык елгасы тарихына багышланган конференция үтте. Ул тирәләрдә татар авыллары кайчан барлыкка килә. Бу хакта иртәгә көндезге 12нче яртыда татарлар тапшыруында карагыз. Ык сүзе ул мәгънәне аңлата, изге елга изге су дигән сүзне. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа Гасыр каналында гына калыгыз.
Исәнмесез, республикабызда һава шартлары бераз үзгәреп, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүлеккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 267-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта аяз һава, шулай да көндез биразга гына кояшны болытлар каплап торачак. Республикабызда һава шартлары уңай саклана, явым-төшемнәрдә юк диярлек. Җил дә көньяктан уртача тизлектә исә. Төньяк көнчыгышта көндез болытлы булса да кич белән аяз һава көтелә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзеле өстә алмашынуча болытлы һава, явым-төшемнәр булмаячак. Киләсе атнада тагын да җылы булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта һава шартлары үзгәрми диярлек. Шулай ук җылы һәм явым-төшемнәрсез. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән урыны белән вак яңгыр явып үтә. Аннары кабат кояш чыгачак. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта язучан болытлы һава, температура 24 градус. Көн күрке кояш, күңел күрке уйлар. Уйларыбыз, калган гамәлләребез якты һәм матур булсын иде. Доктор Ост федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Учись в Казани, живи с Акбарсдом. Квартиры в ипотеку от 6500 рублей в месяц. Звони 295 77 77. Акбарсдомнан фатирлар ипотека аена 6500 сумнан. Без кайда, Егышында, белешмәләр өчен Казандагы телефон 295 77 77 яисә akbars-dom.ru сайтында. Казанда явым-төшемнәр көтелми, 23 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 62%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.